Тапшыруыбызны китап сәхифәсе белән дәвам итәбез. Яңа китаплар белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина таныштырыр. Исәнмесез! Китап сөючеләргә яна бер бүләк. Татарстан язучылар берлегендә татар телендә тәрҗемә иткән Айгиз Баймөхәммәтовның «Нахак» китабы тәкъдим ителде. Әлеге басма Казан утлары китапханәсе сериясында 6-нчы китап буларак 2000 тираж белән басылды. Айгиз Баймөхәммәтов Башкортстанның популяр язучыларының берсе. Калдырма әнкәй повесты белән ул бөтен дөньяга таныла. Үзе кебек ятим балаларның язмышын чагылдырган әсәрләре дистәләгән телгә тәрҗемә ителгән. Нахак әле яңа язылган әсәре. Бүгенге көндә очрашу, китаптың исем туен үткәрү минем өчен үзе бер мәртәбә. Чөнки башкортлар белән татарлар улар иң якын тугандаш төрки халыктар бит инде. Безнең әдәбиятыбыз элек-электән бер-бире белән тыгыз бәйләнештә булган Совет усырында бигрәк тә һәм бүгенге көндә без яшь буын ошо күркәм традицияны дәвам итәргә тиешбез. Әдәбияттың халыктарды дуслаштыру, якынайту яһәтенең әһәмияте бик зур. Нахак китабына кергән Урам балалары повестының төп герое Данил төзүче булырга, йортлар салырга хыяллана. Әмма 13 яшьлек малай урамда яшәргә мәҗбүр. Нахак әсәрендә Идел исемле егет олыларның кырыс дөньясы белән очраша. Biz башкорт язучылар белән гомер-гомергә аралашып яшәдек. Язучылар берлеге арасында, хәзерге Башкортстан язучылар берлеге, Татарстан язучылар берлеге арасында рәсми рәвештә хезмәттәшлек җитми дип мин саныйм. Менә аерым язучылар белән без аралашабыз, аларны үзебезнең әдәби бәйрәмнәргә чакырабыз. Безгә әле бәлки уртак бер антологиядә эшләргә кирәктер. Аерырга тырышалар әлбәттә. Ихлас булырга кирәк. Бер-беребезгә хезмәт итәргә кирәк. Татмедиа җәмгыяте һәм Казан утлары журналының уртак проектының максаты төрле төбәкләрдә яшәүче язучыларның әсәрләрен уңайлы форматта бастырып, күбрәк укучыга җиткерү. Айгиз Баймөхәммәтов бик укылышлы автор, ул башкорт телендә яза, әмма ләкин ул башкорт язучылардан үсеп инде төрки дөньяда иң танылган яшь язучыларның берсе. Кыргызстанда, мәсәлән, стадион 5000 кеше килгән иде аның белән аралашырга, мисал өчен мин хәтерлим. Без инде заманча шундый китаплар эшләргә теләдек. Бу бик уңайлы. Кешегә сыя, шрифты бик зур. Ялга барганда, метрода барганда, автобуста барганда, вокзалда утырганда рәхәтләнеп укып алырга мөмкин. Айгизнең әсәрләрендә ул үсмерләргә дә бик кызыклы һәм гыйбрәтле. Чөнки әле шундый хәлдә яшәүче яшьтәшләре дә бар икән дип укырга мөмкин. Язучылар элек-электән халыклар арасында төп арадашчы булган. Бүгенге чарада Айгизгә 20нчы гасырда төрки дөньяга Мостай Кәрим белән бер үк дәрәҗәдә билгеле булган язучы дигән иң югары бәяне бирделәр. Язучылар Рәзил Вәлиев, Газинур Мурат, Хәбир Ибрахим, Нәҗибә Сафина һәм якташлары Айгизне яңа китабы белән котлады. Айгиз Бикмөхәммәтовның «Нахак» китабын интернет кибетләрдән дә сатып алырга мөмкин. Нинди генә хезмәтне башкарсаң да, җиренә җиткереп, хыялыңны кушып эшләсәң, һичшиксез ул күңелгә үтеп керә. Һөнәре буенча төзүче, Киров өлкәсендә яшәп иҗат итүче Әлфирә Кадырова Гайфетдинова балачактан иҗат ырлыкларын күңелендә йөртсә дә, кулына каләмне олыгайгач кына ала. Бүгенге көндә ул 4 китап авторы. 5нчесе янә табадан төшергә тора. Яшь вакытта инде яшьләренчә газеталар бар, Йолкын, анда Шакалыйдыр инде, кичкенә шигырьләрем 6 яшьтән язам. Һәм Аллаһка тапшырып китаплар язарга булдым. Иң беренче китабымны Язмыш безне юлда очраштырды дигән китабымны яздым. Анда шигырьләрем дә кергән. Аннан соң әле язган тагын әсәрләрне Илам әләне, Әти китмәс бәлки дигән. Ул минем контактта, YouTube'та дөнья күреп бара, укучыларым укып баралар. Автор язмаларын катлауландырмый, гади тел белән яза. Шул гадилеге белән ул меңнәрчә укучы йөрәгенә юл яра. Туган авылларын ташлап, читтә гомер итүчеләр дә тартыла бу китапларга. Интернет шелтәрләре аша аның язмаларын Англия, Германия, Грециядә яшәүче татарлар да укый. Татар халкының телен, әдәбиятын, мәдәниятын саклап калуда чит төбәкләрдә үз тырышлыгы белән язып бастырган менә шундый китапларның ярдәме бигрәк тә зур. Безнең өлкәдә күбесенчә рус халкы, татар халкы, удмурт мари халкы яшибез. 4 халык тату-тату бергә яшибез.
бар халыкны ихтирам итеп, аларның телен, урыф-гадәтләрен, диннәрен ихтирам итеп яшәсәң, безнең бар төбәктә тыныч, тату яшәр идек. Һәрбер өлкәдә, һәрбер республикада дип әйтәм, шундый безнең татарларыбыз булсын иде. Һәм инде шунда читтә яшәп иҗат итүчеләрне барлап, алар менә халыкка чыгару бу бик мәртәбәле эш. Әлфирә ханым иҗатын татар әдәбияты күгендә көтмәгәндә балкып чыккан, меңнәрчә кешенең күңелен яулап алган Зифа Кадырова иҗаты белән чагыштырып була. Мәгърифәтле, белемле булыйк дип бүгенгә саубуллашам.